Агропарм паркта көбірек ярмаркада сатабыз. Үзебезнең клиентлар да бар. Альберт Галаутдиновның Орша районы Күпербаш авылында үгез фермасы бар. Үз эшен 2019 елда агростартап программасы ярдәмендә башлап җибәргән. Елына 100 баш үстереп сата. Хәзер итне маркетплейсларда тәкъдим итмәкче. Электронный торговля, маркетплейс ашада эшләп китәсе килә, ләкин бу тиз бозыла бит, шуңа күрә аның условияларын ничек кешегә свежий клиш алып килеп бирергә, аны бөтенсен сөйләшеп уйлап бетерәсе кирәк. Үз сорауларына җавап эзләп, Альберт кебек фермерлар бүген бергә җыелды. Орчаның үзеннән шулай ук әтнә, теләче, соба, Кукмарадан килгәннәр. Итогом 2021 года объем продаж составил на территории России именно по интернет-торговле 4,1 триллион рублей. Татарстан фермерларын маркетплейсларда сату итәргә беренче тапкыр өйрәтәләр. Белемнәрне Татарстан президенты кушуы буенча оештырылган электрон сәүдә үзәге белгечләре бирә. Алар бу эшнең һәр этабында бушлай ярдәм итәргә әзер. Подскажем, на какую площадку ему лучше выходить. Беренчедән без аларга кайсы маркетплейста сату отышлырак булуын әйтәчәкбез, чөнки һәр товарның яхшырак сатылган мәйданчыгы бар. Моннан тыш продукцияны сыйфатлы итеп фотога төшерәбез, аның турында мәгълүмат язарга өйрәтәбез. Товарны сайтка да урнаштыра алачаклар. Мы вместе с ними проходим полностью цикл регистрации на маркетплейсе. Фермер итне әзер итте, аның турында мәгълүматны сайтка урнаштырды, товарны складка илтте. Моннан инде ул туп-туры сатып алучыга китәчәк. Бердән-бер мәсьәлә, фермер нинди территориядә эшләргә тели? Ул Орша районында гына сатачакмы, әллә күрше төбәкләргә дәме? Без әле куркадыр яганда мин үзем лишне инде ничек янда теге салат итеп була микән инде ничек янда теге бәрәңгене или янда итне куеп буламы инде дип инде. Нәфил Гатауллин 10 ел дәвамында яшелчәләр үстереп сата. Тәҗрибәле фермер маркетплейслар алып сатарлар проблемасын шишәр дип үмитләнә. Татар тотып карамчы ашамый ди, монда шәп карарга кирәк. Безнең бит мөмкин дә сатып алучы күп, производитель әз. Шуңа күрә менә бу җитештерүче белән алу арасындагы күп кенә менә алып сатарлар да күп. Менә бу маркетплейс, әгәр дә действительно теге прямой чыгарга мөмкинчелек бирә икән, бу бик зур файда булыр дип әйтәм. Интернет мәйданчыкларда сату итүнең отышлы ягы бар. Фермерлар товарга бәяне үзе теләгәнчә куя ала. Кибеттәгечә өстәмә хак белән түгел. Нәтиҗәдә барлык сумма үзләренә калачак. Моннан тыш сатып алучылар даирәсе берничә тапкырга арта. Татарстан товарларын бөтен ил буенча сату мөмкинлеге барлыкка килә. Узган ел Татарстанда 3000 ярымнан артык эшмәкәр үз продукциясын маркетплейсларда тәкъдим итә башлаган. Хәзер аларның гомуми саны 27 меңгә җитә. Алар алган табыш 8 миллиард сумнан артып китә. Бүгенге дәрестә 60 фермер катнашты. Киләчәктә мондай укулар республиканың башка районнарында да узачак. Орчадан Илгиз Шәкүров, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.